Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Tataristan hem Respublikamızdan çitte yaşauşu halkımızın yaşayışı hem turmuşundağı kayber mühim vakıgalar bilen Tatarlar tapşırığı. Studiyada min İnsaf Abdullah. Bugünkü programda Мәскәүдә Асадуллаев йортында милләттәшләребез белән tapşırığımızı şuşu günlerde bulaşak Tatar turmuşundağı kayber vakıgalardan başlayız. Tataristan Respublikası Premier Ministri orunbasarı Bütün Dünya Tatar Kongresi Milli Şura Reisi Vasil Şahraziyev'nin bütün Россия күләмендә узучы очрашулары җирле татарлар ничек яши, аларның нәрсәләр борчый, Татарстан Республикасы ничек ярдәм итә ала. Васил Шахразиев Мәскәүдәге Асадуллаев йортында җәмәгать эшлеклеләре һәм активистлар Үзәк федераль округның милли мәдәни автономияләре җитәкчеләре белән очрашудагы сөйләшүләр әнә шул мәсьәләләр хакында булды. Тулырак киләсе сюжетта. Мәскәү шәһәре кеше татар тыкрыгы 8нче йорт адресы белән урнашкан бина Федерация башкаласында яшәүче һәр кешегә яхшы таныш. Асадуллаев йорты татарлар өчен тарихи урын. Мәскәүдәге милләттәшләребез яшәеше белән танышуны да Бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре нәкъ менә шушы йорттан башлады. Киң заллар, матур баскычлар, китапханә, барысы да күз явын алырлык. Үз вакытында Татарстан Республикасы да Асадуллаев йортын төзекләндерүгә һәм җиһазландыруга бик зур ярдәм итте. Постановлением 1918 года, после революции, дом был передан Московской татарской общине. И в Москве тоже было самое прогрессивное татарское общество, такое, оно сам было образованное в мире мусульманское. Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шахразиевның Мәскәүгә булган эшлекле сәфәре Үзәк федераль округта яшәүче барлык милләттәшләребез белән очрашу уңаеннан иде. Түгәрәк өстәлдә 50дән артык милли мәдәни мөхтәрият җитәкчеләре катнашты. Бу күрешү ике як өчен дә бик мөһим. Килеп туган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшү, чишү юлларын табу мөмкинлеге. Безнең өлкәдә дә ул проблемалар бар, менә бүтән кеше сөйләгән, ул татар теле дә онытыла, чит илдә яшәгәч, безнең күбесенчә кушымта гаилә, балалар семьяда татарча сөйләшмәгәч, алар бик тиз оныта. Ана телен саклау өчен ТНВ каналының яңа проекты Шаян балалар телевидениесе бик яхшы мөмкинлекләр ача диде Васил Шайхразиев. Әлеге каналның идеясы бурычлары хакында ул тәфсилләп сөйләде. Балада кичкенә чактан ук туган телгә мәхәббәт тәрбияләү дөньяның төрле почмагындагы һәр кемгә мөмкин булачак. Безнең бөтен районнарда, шәһәрләрдә студия булачак һәм бүтән булган андагы күрсәтүләр балалар исеменнән балалар өчен булачак. Балалар операторлар, балалар корреспондент безнең зурлар алып барачагына ярдәм итәчәкләр һәм анда мультфильм дә булачаклар, сөйләүләр дә, укулар да, уеннар да, бүтән нәрсә булачак һәм 24 сәгать. Без аны чыгарабыз инде беренче телевизорга һәм телевизордан чыгарабыз инде смартфоннарга, компьютерларга, интернетларга. Бу кичкенәләр өчен яшүсмерләр мәктәп укучылары белән нишләргә? Бу сорау түгәрәк өстәлдә катнашучыларның күбесе өчен кабыргасы белән тора. Кадрлар хәзер авыр хәл. С Министерством образования и науки Республики Татарстан систематически работаем в течение 5 лет по этому вопросу. Несколько запросов официальных было, работаем с международным отделом министерства. Официального распределения нет, как было в советское время. У Министерства образования есть информация по студентам, есть информация по работникам, действующим в учреждениях образования республики, но о кадрах, которые могли потенциально бы выехать в регион работать, нет. Причем требования это не только рядовой учитель татарского языка, это в первую очередь, наверное, Магрибче в Оргате есть, человек, который просветитель татарской культуры, и язык, и история, и человек, который желающий зарядить. Бу мәсьәләләрне хәбәрдар торып, бергәләп хәл итү кирәк диде Васил Шайхразиев. Безнең өчен иң мөһиме актив булганнарга ярдәм итү, аларны берләштерү дип билгеләп үтте ул. Коллеги, бу безнең беренче очрашу, и вот я все это записываю. Многие вопросы я уже знаю, как отвечать, потому что я уже видел изнутри, не просто как теоретика, а с точки зрения практики. Конечно, есть регионы, где это давно отработано, вот, например, Самарская область, там, Ижевск, Чебоксарах, где предыдущие татары
предыдущий руководитель автономии, власть успела создать там школы. Аралашу барышында киләсе җан исәп алу турында да сүз булды. Ул 2020 елда узачак. Бу татарлар өчен дә бик мөһим вакыйга. Безгә кирәк күбрәк участвовать, потому что 2010 елның переписи показывает, что безнең татарлар бик әз участвовали. Исходя из этого, нам приходится сейчас бик авыр, потому что безнең каждый килгәндә безгә әйтәләр, менә сез бит монда әз, хотя безнең реально сейчас число Мәскәүдә более 500 меңнән дә күп, ә бездә переписьтә язган 149 мең. И шул цифрларга була, без не можем достигнуть тех высот. Шардан не хотел бы татар халкына әйтергә, участвуйте переписьтә. Безнең перепись ул бик безгә кирәк, потому что безнең программалар бөтен туган телебез турында, туган әдәбиятыбызны, туган культурабызны нитәргә, без будем надеяться шул переписнең результатларына. Сөйләшү барышында илебездә татарларны берләштерү буенча кызыклы тәкъдимнәр дә яңгырады. Башка төбәкләрдәге татар милләтеннән булган ятим балаларны игътибарга алу, алар өчен Татарстанда җәйге мәктәп яны лагерьлары оештыру, туган мәдәниятебезгә мәхәббәт тәрбияләү. Барлык фикерләр дә игътибарга алыныр, диде Васил Шәйхрәзиев. Сөйләшү ахырында түгәрәк өстәлдә катнашучыларны Ярославль өлкәсенә чакырдылар. Безнең 25 мартта без узырабыз Ярославльның җирендә беренче бәйрәм День татарской культуры исәнме күрше. Безнең бар әбиләр, которые бәлиләр бик матур, чигәләр, бисерен вышивать. Малайлар бар, картиналар ясалар. Может, тематика татарча түгел, но барыбер алар татар кешеләре. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Хөрмәтле милләттәшләр, бүгенгә менә шулар. Заманнарга тыңгылык юк икән. Җир йөзендә яраланса халык. Исән-имин яшәргә язсын. Сау булыгыз.